Сәлем тағын. Мен Мәскәүдә. Монда яны фонтан асқанда. Мына. Яны гына фонтан. Бүгін 27 май 2014 ел. Монда ураган булган. Бик күп ел һәм күрәхет яна фонтан. Бұл Тульская метро өлкәсендә. Нашай. Шулай хәлләр. Әдәгет, якынарак барайык, карайык. Монда әдрәк кенә хәү килә миңа. Ну, бит карайык. Кадык. Мына нык-нык су килә. Вот шулай кызык. Мәскәүдә яны фонтан. Кара, итте.